Еженедельно о самом главном смотрите 7 дней на ТНВ. Һәр атна үзгәрәм дип безнең тапшыруга яңа геройлар килә тора. Бу атна героинясын ничек үзгәртербез дисезме? Ә сез карагыз, барысын да үзегез күрерсез. Исәнмесез. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Башлыйбыз. Исәнмесез! Исәнмесез! Хәерле көннәр, исәнмесез. Исәнмесез, дуслар! Э, үз урыннарыбызны алдык. Минем янәшәмдә стилист Лилия, аның янәшәсендә безнең парикмахер чәч хәвәс Зилә, бу безнең бизәндерүче кызыбыз Диләрә, ә менә безнең героинябыз Нәргиз. Аның белән якыннанрак танышыйк. Әхмәдуллина Нәргизә Виктор кызы, 1980 нче елның 26 нчы сентябрендә Казан шәһәрендә туган. Казан федераль университетының тарих факультетын тәмамлаган. Укуын тәмамлауга укытучы булып эшләгән. Соңрак Биектау районының башкарма комитетында эшли башлаган. Хәзерге вакытта декрет ялында. Кияүдә, ире Рамил белән өч бала үстерәләр. 15 яшьлек уллары Марат, 6 яшьлек уллары Әмир һәм 2 яшьлек кызлары Рамина. Нәргизә йолдызлыгы буенча үлчәү. Нәкъ шуңа күрә үзен икеләнүчән һәм үҗәт дип саный. Ул тәрбияле, тыйнак, максатчан хатын-кыз. Кешеләрдә иң яратмаган сыйфатлары, мактанчыклык һәм алдашу. Нәргиз, килеп утыргансыз икән, каушамагыз. Әй, каушамагыз, кулларыгызны куегыз. Менә без сезгә мендәр куябыз артыгызга терәлеп, рәхәтләнеп, уңайлы итеп утырыр өчен. Сөйләгез, ни өчен килдегез? Ну, хатта сез язган идегез инде, әйме? Э, мин ничектер ул э, конкрет үзгәрешләр э, көтмим ди. Андай кайбер кеше бит яза, мин чәчемне буярга телим, мин үзгәрергә телим дип. Ә Нәргиз язган иде. Мин бәлкем тиешенчә яшәп ятмыймдыр. Бәлкем мин мондый Нәргиз булырга тиеш түгелдер. Бәлкем мин икенче төрле Нәргизәдер дип язган, алаймы? Һәм менә бу икенче төрле Нәргизә ул ниндиерәк күзаллаулар бармы? Бәлки мин э, бөтенләй икенче кешедер. Э, бәлки мин яшимдер бу дөньяда. Э, менә и үземне бөтен яктан ачык ачмыйча, ачып бетерми, ачып бетермичә. Минем менә Э, профессионал кешеләр аша э, бардыр, может, алар күрерләрдер минем бүтән э, сыйфатларны. Ул сыйфатларны ачып, минем үз-үземне башка башка нидән яктан күрәсе килә. Башта яктан күрәсе килә и кешегә күрсәтәсе килә. Син ничә яшьтә, Нәргиз? 38. Ну, минем дә сине үзгәртәсем килә, Нәргизә. Күлмәгеңне дә үзгәртер идем. Чәч төсеңне дә, чөнки чәч төсе бик олыгайта. Ә сезнең кашларыгыз үзегезнекеме? Юк, татуаж түгелдер бит? Нет, юк, татуаж түгел. Ну, татуаж кебек. Әй, яшаган шундый. С помощью карандаша. Ә, үзегез ясадыгыз. Ул аны, ул аны шундый төгәл итеп сызган да, тоткан да. Туры. Кат итеп. Берсе. Тырт, икенчесе. Һәм ике каш әзер менә шулай булган анда. әйме? Растушевка юк монда. Иртә белән вакыт Диләрә бик өйрәтер. юк и балалар белән. Шуңа күрә. Рәхмәт, моны өлгергәнсез әле, бик молодец. Әйе. Юк, ну, Нәргизә, шәп, сезнең бит инде 15 яшьлек балагыз бар, олы улыгыз, әйме? 15 бала яшь. әле аның, өч бала. Өч бала. Уртанчысына ничә яшь? Алты. Алты. Кечкенәсе. Ике. Ой, бәләкәч. Шуңа күрә минем пока үз-үземне карарга бик вакытым да юк. Э, Без карап как- җибәрәбез Как инде. есть, так есть. Без карап җибәрәбез. Юк, э, Нәргизә, игътибар итегез, ул эм, шундый көнчыгыш чибәркәйләре стиле, ана именно бит типаж, типажы шундый. Караңгы шуңа күрә монда бернинди ак чәчләр, блондинка төсләр аңа берничек бармаячак. Берничек тә кирәкми. Теге чәчләрен акка буяган чигән хатыннар кебек калачак. Килешмәячәк аңа, әйе, монда восточный көнчыгыш типаж. Күрәсездер инде, менә зәңгәр су, шундый матур төсләр, зәңгәр э, төсләрдә чәч. Бу инде э, теге профессиональ э, слоганда әйткәндә ул и синий черный дип атала. Нәргизә әйтте инде, мин теге кибет краскалары белән мин теге һәр тапшыруда байтырып, һәрбер героиняның кулына байтырып суга сугып утырам инде. Бүтән буяма, буяма бу краска белән дип. Һәм инде менә ул шундый ук краска белән буяган. 25 яшьтән бирле буйыйм ди. Монда инде менә натураль төс бирсәк чәчкә, менә шул, шунысы иң мөһиме. Һәм инде монда шулай иттереп карага буясаң да, барыбер чәчнең сыйфаты бик үк яхшы түгел. Монда берәр спа процедура ясасаң әйбәт булыр иде чәчләргә. Аларга инде шул. Чәчкә генә түгел, бүген бит без Травита сәламәтләндерү һәм матурлык үзәгендә. Шуңа күрә бүген сезгә әле ябыктыру буенча, фигураны коррекцияләү буенча бер процедура ясаячаклар шәп кенә. Монда килгән килгән без хатын-кызларны чәч буяп кына анда макияж ясап кына җибәрмибез, ә ниндидер кызыклы өстәмә процедура да өстәп җибәрергә тырышабыз. Монда без кешенең йөзен ачыр өчен чәч төсен генә үзгәртеп калмыйбыз, әйме? Киемнәр ярдәмендә дә аңа яктылык өстәп була, минемчә, шулай бит? Менә бу күлмәктән килгәндә, чынлыкта аның аяклары бик озын, менә матур, шундый аяклары матур. Ул дөрес эшләгән аяклы, синең нәрсәң матур, син шуны күрсәтергә тиеш, шулай бит инде? Ачкан, әйе. Анда дөрес ачкан ул аны, молодец дип әйтәм, ләкин аның күлмәге аны бик каты олыгайта, аның теге принт, Менә ничек ясалган ул, төсләре шундый олыгайта торганрак күлмәк. Менә бу изү ачылышы, менә мондый түгәрәк кенә шулай олыгай төшми. Менә мондыйлар озынайталар, күрәсезме? Үзе шикелле янып тора торган кием дә сайлыйсым килә һәм шундый пастель дә сайлыйсым килә. Аны йомшартып җибәрәсе килә, име? Килә, ачасы килә. Киемнәрен дә. Макияжга килгәндә, Наргизәнең күз кабаклары бераз шып тора. Анарга җиңелчә генә смоки айс килешә һәм аның битлеген коррекцияләсәк бик әйбәт була дип уйлыйм. Ну, әгәр дә без карап куйсак, хөрмәтле тамашачылар, игътибар итегез, Наргизәдә безнең җырчылар белән чагыштырганда Эльмира Сөләйманова чалымнары күренә, әйме? Ул да чәчен шулай карага буйый. Аның да типажы шундыйрак. Мин Эльмирага да әйтәм. Чәчеңне үзгәрт, чәч төсен үзгәрт, дип шуңа күрә чәч төсен без бүген һичшиксез үзгәртәчәкбез. Бәлкем, берничә тонга гына яктыртырбыз. Ну, карарбыз, карарбыз. Без монда гел планнар төзеп куябыз да, планнар челпәрәмә килә, барысы да үзгәрә. Әйдәгез, атлыйк без э, матурлык салонына һәм үзгәреш этапларын бергәләп башлап җибәрик. Дуслар, бу мини тапшыруы, бездән аерылмагыз. Дуслар, күреп торасыз, монда безнең төрле укладкалар, стрижкалар күрсәтелгән. Әлбәттә инде, Монда бөтенесе дә блонди, сары чәчлеләр, төсне без болай итеп үзгәртмәячәкбез. Ә, ләкин шушы укладканың берсен Нәргизәдә күреп булачак. Берсеннән э, күперенкелеген алабыз, берсеннән э, менә бу көдрәләрен алабыз. Бер э, икесен кушабыз да, менә безнең укладка килеп чыга. Гөлназ инде аңлады нинди буласын. Ә инде безнең пазл җыелды. Тамашачыларыбыз героиняны озакта күреп алыр. Ә безнең Нәргизә инде көзге каршында Зиләне көтеп утыра, ул чәч, баш өстеннән экспериментлар ясый башларга әзер. Кемне көтәбез? Башлыйк, кызлар! Бүген мин безнең тамашачыларыбызны диңгез бөдрәләре ясарга өйрәтермен. Моның өчен без чәчне менә шулай бүлеп-бүлеп барабыз астан. Мин өскә барып җиттем һәм берничә чәч толымында ясап күрсәтермен бу бөдрәләрне. Иң алдан без чәчкә әзрәк кенә коры лак сиптереп алабыз. Вак тарак алып, чәчләрнең төпләрен әзрәк күпертәбез. Менә шулай иттереп. Әзрәк күпертеп алганнан соң, аңа инде лак сиптереп алырга кирәк. Ул аларны менә шулай катыра. Чәч менә шундый күперенке булып кала. Аннары без калган чәчләрне тарап алабыз да, чәчне турайта торган плойка белән бөдрәләр ясыйбыз. Менә шулай борып алабыз. Аның очын кулда тотабыз һәм әкрен генә менә шулай иттереп күтәрәбез. Очын бөдрәләнмичә калдырабыз. Әгәр дә сезнең менә бөдрәгез менә шундый текә булса, аны әзрәк бөтерәбез дә, менә шундый. жгут иттереп һәм өстеннән турайтып чыгабыз. Бу бөдрәләрдә иң мөхиме бөдрәләрнең чәч толымнарының очлары тигез булырга тиеш. Шулай итеп турайтып алганнан соң, менә ул безнең шундый диңгез бөдрәсе кала. Бөдрәләрне ясаганнан соң, чәч әзрәк текстуралы булсын өчен, махсус чәчтә текстура ясый торган паста я спрей белән чәчне эшкәртеп чыгабыз. Кул белән әзрәк чәчләрне тарап алам. Монда инде безнең бөдрәләр тагын әзрәк кенә тураеп ала. Алар үз формасын алалар. Шулай ук менә аның э, матур иттереп рәсеме чыга. Менә мондый бөдрәләр, алар диңгез бөдрәләре дип атала. Хәзер сез үзегезгә бик җайлы һәм матур укладка ясый беләсез. Безнең героиняларыбызны әлеге сәламәтләндерү үзәгендә төрле спа, релакс процедуралар көтә. Мәсәлән, Нәргизәгә без Air Slick аппаратында массаж ясыячакбыз. Әлеге аппарат ярдәмендә целлюлиттан, тәнгә чыгып торган йолдызчыклардан, вена белән бәйле авырулардан котылып була. Шулай ук әлеге аппарат ярдәмендә Дуслар, исегезгә төшерәбез, без Теравита сәламәтләндерү үзәге спа комплекста. Һәм монда безнең үзгәреш этаплары дәвам итә. Игътибар иткән булсагыз, Нәргизәнең инде чәч төсе үзгәрде. Бәлкем, камера аның хәле теге төсне яхшы итеп тамашачыларга җиткерә дә алмыйдыр. Шуңа күрә әйдәгез, якыннанрак күрсәтик. Чәч төсе хәтерлисезме, чем кара иде, ә монда ул менә өч тонга яктырды. Һәм бу Нәргизәнең Йөзенә яшьлек өстәде, берничә елын сызып аттык. Моның шулай икәнлеген без көзгене ачканнан соң күрерсез. Әлегә без монда Диләрә мейкап ясый башлыйбыз, димме? Иң беренче чиратта Диләрә нәрсәне алып атасың, мин беләм. Хәтта җавабыңны беләм. Наргизә, сезнең каш формаларыгыз шундый дөрес, матур. Ләкин хәзерге модада табигый кашлар әйтеп китәсе килә. Сез матур итеп аны ясагансыз, ләкин формасы матур. Формасы матур, әйе. Сез теге бер җеп кебек кенә сызгансыз болай. Әйе. Ул матур ул форма, ну җеп кебек. Ә анда анда растушевка. Растушевка булырга тиеш, әйе. Җәмәгать аңладыгыз, монда каш, күз, ирен, борын процессы китте, шуңа күрә бу өлкәдә Диләрә безнең мастер, Диләрә үз эшен башлап җибәрә. Ә без сезнең белән берничә минуттан очрашырбыз һәм инде Нәргизәнең мейкаплы йөзен һәм яңа прическасын күрсәтә алырбыз. Кызлар бизәндерә, ә безнең сезгә яңалыгыбыз бар. Фаберлик компаниясе һәм Яңа гасыр телерадио компаниясе зур бәйге игълан итә. Сез безнең тапшыруга эләгә аласыз, яисә сезне 15 мең сум акча көтәргә дә мөмкин. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк соң? Макияж ясарга һәм аны faberlic.com сайтына урнаштырырга. Ә нинди макияж, ничек ясарга? Тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Керәсез һәм Фаберлик баннерына басасыз. Анда барысы да, барысы да язылган. Сезне үзебезнең тапшыруда көтеп калабыз, яисә 15 мең сум акча турында да онытмагыз. Миңа гадәттә макияж ясап куелганнан соң, чәчләр ясап куелганнан соң, героиняга кагылма диләр. Менә мин кагылмыйча түзә алмыйм, шуңа күрә мин чәчләрне гел төзәтәм, әйме? Монда идеаль рәвештә ясалган чәч. Чәч төсе, игътибар итсәгез, исегезгә төшерегез, ул нинди чәчләр белән килде Нәргизә. Идеаль рәвештә тон сайланган, әйме? Кашлар турында мин гомумән дәшмим, чөнки кашлар монда космос. Космос монда. Теге мондый сызылган каш түгел, әйме? Монда каш үсеп чыккан. Менә нинди ул мастер кулы, әйме? Кызлар, сез молодцы. Молодцы. Э, Нәргизә, син нәрсә күзләреңне йомып утырасың? Син кайфуешь мәллә инде? Әле без көзгене ачмадык. Көзге, менә күзләре йомылган. Ач, ач күзләреңне әлегә, әйе. Э, мин сиңа шуны гына әйтә алам, әйме? Э, син безгә бер 7-8 яшькә олырак хатын-кыз булып килеп кердең. Хәзер син кыз. 15 яшьлек улы бар дип бу хатынны әйтеп булмый. Шундый чибәркә, шундый беләсең, менә ничектер, менә синдә ниндидер дәрт барлыкка килде. Хәзер син аны үзең күрерсең. Әйдәгез, Нәргизәнең түземлелеген сынамыйбыз, хәзер үк көзгене ачабыз. Бу нәрсә? Супер искиткеч. Үзем даже андый булыр икәнен дә не представляла. Уйламадым. Андый булыр икәнен дә не представляла. Монда шундый сүз. Это другая Наргиза, та, которую я искала. Елмая торган гына, көлә торган гына һәм менә бу каш астыннан шундый атып кына ала торган күз күренеп тора. Бик зур рәхмәт. Чәч, макияж. Ошыймы? Я в шоке. Ошыймы? Ошый, бик ошый. Каушама, Наргизә. Каушама. Акландымы, акланмады? Акланды, акланды. Нәргизәнең күзендә хәтта яшь. Бу нәрсә яше, Нәргизә? Бәхет. Ошыймы, Нәргизә? Ой, без шундый шат. Ошый. Нәргизә, ну гел шулай йөреп була, күрәсеңме? Чәч төсен үзгәрттек, монда тушь, монда нәрсә, бар да яхшы бит. Ә? Бик шәп. Бик шәп. Молодцы. Сейчас. Тапшыру башында, ә, күрәсегез киләме дип әйткән идек. Үзгәрешне, менә әлеге үзгәрешне барлыкка китердек. Үзгәрешне барлыкка китергән команда биредә Лилия, Диләрә, Зилә һәм мин. Һәм менә тагын ике егет өстәлде безнең яныбызга. Кемнәр алар? Алар белгечләр түгел, алар Нәргизәнең яраткан кешеләре. Тормыш иптәше Рамил. Әйе, сәламләгез, кызлар. Һәм карагыз әле нинди чибәркәй улы, бик чибәр егет Марат. Маратка 15 яшь. Нәргизәгә ошаган. Ошаган, бик тә ошаган. Нәргизәгә ошаган. Ә Нәргизә нинди икәнлеген сез хәзер күрә алырсыз. Нәргизә, рәхим ит. Ну? Нәрсә диярсез? Искиткеч. Рамил, күрдеңме? Без аның кара Моның хәле күпереп торган чәчен алып аттык. Ул бик зур иде һәм бик кап-кара иде. Хәзер аның чәче шундый натураль төстә. Э, керфекләре, аның карашлары шундый уйный башлады, шундый гыйме. Аның чалбарлары ул үзен ничектер иркен һәм рәхәт хис итә башлады. Менә бу динамика барлыкка килде. Ие, күренә. Күренә. Ие, бик ошый. Тырышкансыз, бик каты көч куйгансыз, мәйтәм, үзгәреш күренеп тора. Нәрсә бетергә дә белмим. Нәргизә әйтте, минем олы апа буласым килми. Минем э, үз яшендәге матур хатын-кыз гына буласым килә дип әйтте. Шуңа күрә мин аңа аны яшәртәсем килде, чөнки ул безгә килгән күлмәге белән ул үз яшеннән олырак та күренә иде әле. Менә Гөлназ дөрес әйтә инде, аның чәч төсе дә шундый кап-кара иде. Э, хәзер аның әз генә ачыграк, ләкин ул шул ук брюнетка булып калды. Без аны теге зәңгәр төскә дә, кызыл төскә дә, бернинди төскә дә буямадык. Э, шуңа күрә менә аның кыяфәтендә хәзер шундый табигый матурлык, шул вакытта яшьлек һәм ниндидер сафлык, әйме, шундый яшьлек бөркелеп тора. Бу хатын-кызны куллагына күтәреп йөртергә кирәк. Ул шундый зажигалка, ул шундый елмаеп көлеп тора торган кыз. Миңа ул бик тә ошый. Мин аны берничә дә улы дип тә әйтә алмыйм. Менә 15 яшьлек егет басып тора. Ул аның апасы шикелле генә. Ире дә бик яшь, икегез бик пар килгәнсез. Миңа шундый ошый бу пар. Һәм улыгыз да үзегез шикелле үк. Менә бөтенегез шундый матур. Сокланам. Бүген дискотекага баралар инде. Можно. Нәрсә диясең, Марат? Яшьләр шикелле күренә ул. Ул бит яшь. Яшьләр шикелле. Монда 30 яшьтән узганнарны бетереп аттылар. Аңа нибары 38 яшь. Нәргизә, менә сез, э, мин аңлыйм, сезнең олы улыгыз бар, кечкенә балагыз бар әле, име уртанчысы бар. Ләкин хатын-кыз кайбер вакытны плитәдән китеп, ашау әзерләүдән китеп, өй җыештырудан китеп, үзен икенче төрле хис итәргә тиеш. Сез әйтегез менә, нинди икән соң икенче Нәргизә? Менә шундый ул икенче Нәргизә. Менә шундый барырга, кайтырга, кайдыр ресторанда кызлар белән утырып кайтырга име бит, Лилия? Бу бит сез э, гаиләгезне яратмыйсыз дигән сүз түгел, име? Бу төрлелек кертеп җибәрү. Бер көнне дус кызлар белән, бер көнне гаилә белән, икенче көнне эш белән. Э, кешенең тормышы менә шундый күп төрле төсләргә бай булырга тиеш. Нәргизә, сез шундый матур. Э, мин ниндидер кардиналь үзгәрешләр кертмәдем анарга, чөнки ул болай да шундый сөйкемле. Ләкин э, ике үзгәреш ясадым. Ул, күрәсез инде, аның кашлар. Кашлар сызылып Аларның киткән. дөрес төскә керттем һәм аның анарга керфекләр үстердем. Керфекләр үстерү ул менә шуның кадәр үзгәртә күз карашын, күзләр шундый ачылып җибәрә, зураеп китә. Мин аңлыйм, сезнең бәләкәй балагыз шундый әле кечкенә генә, вакытыгыз да әз, бәлки өлгереп тә җитә алмыйсыздыр. Хәзер бик күп процедуралар матурлык салоннарында. Сез керфекләрне үстерәсез һәм бер ай буе уйламыйча матур иттереп йөри аласыз. Рамил, дискотекага дип кенә куйды. Әйе. Керфекләр дискотекага. Әйе, миңа, миңа колагыма гына әйтеп куйды. Курыкмагыз. Рамил, ул сезнең белән бара бит. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәбез, безнең тапшыру Мин дип атала һәм әлеге тапшыруда катнашу тулысынча бушлай. Ягъни сез безгә киләсез, без сезне үзгәртәбез. Э, чәч киселешегез, э, хатын-кыз булса бизәндерәбез, чәчәкләр бүләк итәбез, э, стилист эшли, киемнәр эзли, таба, визажист эше, парикмахер эше, бик зур эш алып барыла һәм нәтиҗәдә без туганнарына өч образ тәкъдим итәбез. Нәргизәнең өченче образын көчле алкышлар белән каршы алабыз. Нәргизә, рәхим ит! Бомба! Бомба! Секси бомба! Нәргизә, чынлап та менә хәзер бу образда гармониядә, без алдан әйткәндә әйтеп киткән идек, чәч белән макияж гына түгел, ә менә инде өстә матур күлмәк булганда, Нәргизә үзен икенче төрле тоячак дип. Менә хәзер ул чынлап та, ул шундый менә басып торышлары да аның икенче төрле, күз карашы да икенче. Ә көлүе шул. Дип көлә башлый. Менә инде минем чәч төсе турында да әйтеп китәсе килгәне. Менә хәзер аның чәче зәңгәр түгел. Андый караңгы зәңгәр түгел. Һәм инде менә бу натураль чәч төсе мин Нәргизәгә теге аңлатып әйттем инде нинди краскалар белән буярга да ул әйтте, мин бүтән кибеттәге андый э, коробкадагы буяулар белән буямыйм диде. Мин аңа әйтеп бирдем барысын да, ул инде бар инструкцияләрен дә өендә кулланачак. Һәм инде шулай ук э, матур итеп күзләрен дә буяр, иреннәрен дә буяп йөрер. Шулай ук матур күлмәкләр дә кия башлар дип мин өметләнеп Ә сез ничек туры киләсез ак белән бер-берегезгә? Менә бу күлмәкне алып кайтырга кирәк, әйбәт күлмәк. Әйе. Ошады миңа бу күлмәк. Ошадымы? Нәргизә, бу мин тапшыруыннан сезгә бу букет та чәчәк бәйләме дә ничек туры килеп тора образга, әйме? Аклы, каралы һәм монда шундый бер төс өстәп куябыз. Сез безнең тапшыруга нинди максат белән килдегез һәм бу максатыма ирештә алдым дип әйтә аласызмы? Әйе, әйтә алам. Үземне икенче яктан күрәсем киләдер. Э, андый э, як бар микән? Бөтенләй миндә бар икән. Бүтән Нәргизә дә бар икән. Бик зур рәхмәт минем иремә, балаларыма. Мине э, бу проектта катнашырга каршы килмәде, килмәгән өчен Наоборот, алар мине поддержали инде. Ну, әлбәттә, инде мондый хатынны ничек инде не поддержать, әйме? Нәргизә, сезнең... Каушап китсәм дә беренче өлештә. Башта каушадыгыз, әйме? Бик каушадым. Башта Нәргизә килде дә, дәшми генә утырды. Игътибар иттегезме, әйме? Дәшми генә утырды. Аннан елмая башлады, аннан көлә башлады, ул да безгә ияләште. Аннан елый башлады, әйе. Ну, безнең хатын-кызлар шундый бит инде. Без эмоциональ. Нәргизә, Сезнең иң төп коралыгыз ул көлүегез. Дип көлә башласагыз, димме? Ничектер кушылып көләсе килә, сезгә тартыласы килә, менә сезгә карап торасы килә һәрвакыт. Чөнки сез чибәр хатын-кыз. Яныгызда яраткан кешеләрегез булсын, матур итеп яшәгез. Ә без исегезгә төшерәбез, дуслар, бүген безнең э, барлык үзгәреш этаплары Теравита матурлык һәм сәламәтләндерү үзәгендә узды. Котлыйбыз, тәбриклибез. Э, яңа образ белән яңача итеп яшәргә язсын. Амин. Ярыймы? Рәхмәт бик зур. Икегезгә дә. Дуслар, чын профессионаллар командасы һәм мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән саубуллашабыз.